Авылның соңгы яңалыгы исем үзгәртергә җыеналар. Кем ничек кабул итәр? Уртак фикергә генә киләсе калган. Халык күнгән битен яңар. Инде рәйчеләрендә шулай бүкенде шул килеш калса. Миңа дисем Кустарымı kalırga tiyiştiyim, öyle Авылда 300 кеше яши, күпчелеге чуашлар. Үз тарихында авылның исеме берничә тапкыр үзгәргән инде. Урта Иштебай, Сихтарма дип тә атала. Авыл җирлеге башлыгы әйткәнчә, исемне үзгәртергә теләүчеләр моны тарихи атаманы кайтару өчен кирәк дип аңлата. Мнение мое нейтральное. Миңа калса, ничек тә ярый. Хузангаевада әйбәт исем, ә хәзерге тәкъдим буенча иске атамасын кайтарырга җыеналар. Халык ничек хәл итә инде? Как народ проголосует, так и будет называться. Хузангаев атамасы әлеге торак пунктка 1981 елда бирелә. Шушы авылда туып үскән танылган чуаш шагыйре Петр Хузангай хөрмәтенә. Ул әсәрләрендә шушы авыл халкы турында күп язган. Бирдә аның исемендәге музей да бар. После военные годы село пришло в запустение. Сугыштан соңгы чорларда авыл тарала башлый. Шул вакытта Хузангай исеме бәлки авылыбызга бетәргә юл куймас дигән фикергә киләләр. Хузангаев атамасы бирелә. Аннан соң тагын фикер үзгәрә. 2004 елдан 2 исемле булып йөртелә башлый. Петр Хузангай татарчада сөйләшкән, аны халыклар дуслыгы җырчысы дип йөртәләр. В соседних памятных селениях татарин, русский и чуваш зовут друг друга с уважением Иптеш, товарищ или юлдаш. Авылның хәзерге исеменнән икенче сүзен алып, Хузангаева дигәнен авыл хуҗалыгы җәмгыяте өчен генә калдырырга тәкъдим итә исем үзгәртергә теләүчеләр. Авылда яшәүчеләрнең яртысы халык җыенында катнашкан, күпчелеге хуплап тавыш бирә. Без төрле фикерләр ишеттек. Для нас, наверное, разницы никакой. Безнең өчен әллә ни аерма юк инде үзе. Тарихи атамасы да якын инде безгә. Бишек дигән мәгънәдә. Нравится нам Сихтерма. Жили при Сихтерме. Я родилась, когда еще село называлось Хузангаево. Мин авыл Хузангаева дип аталган вакытта туганмын. Миңа бу исем якын. Ике сүзле булып калса, әйбәт минемчә. Для меня это с двух частей. И неплохо было бы и то оставить. Ике сүздән торган итеп калдырсак, сызык аша язылган килеш әйбәтрәк кебек миңа. Ничек хәл итерләр инде, без берсенә дә каршы түгел. Аерма юк, тормышы гына әйбәт булсын. Татарстанда авыл исемен алыштыру очраклары моңа кадәр дә булды. Әйтик, Арча районындагы элеккеге Кыр хайван авылы, документларда киткән ялгышлык була ул. Әлки районындагы Чуваш авылы исеменнән икенче сүзне алып ату буенча мөрәҗәгать Дәүләт Советына юлланган. Комитетта карадык. Бу хатны һәм әлеге дә баягы шул закон нигезендә без тиешле без халык фикерен иң беренче белергә. Аның өчен эш группасы оештырылды. Әгәр дә халыкның фикере уңай ягында икән, Дәүләт Советы утырышында бу мәсьәләне карарга тиеш булабыз. Соңдан инде бөтен документларны Мәскәүгә, хөкүмәткә җибәрергә тиеш булабыз. Анда инде бу исемне алыштыру турында карар чыгарга тиеш. Җәмәгать тыңлаулары 24 июньгә билгеләнгән. Әлки районыннан Гөлназ Сайфетдинова, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы.